Hayırlı irte, Татарстан Devlet Televizyonunun yangalıklar tapşırığın başlayıp stüdyoda Ания Gıbadulina bizning bugünkü çıkarılışta. Бірнеше буын газетісі, Ватаным Татарстан газетісіне %5 ел шулуңайдан Qozonda кеше узды. Yeşillik arta Tatarstanda Şista Urmanlar aksiyası devam ete, Oqtanış rayonu Gazet internet mektebi оқушыларының көркем işleri turunda. Sabantoy yakınlaşa, bu alan beyramga әзірләнә, Sabantoy urının оңайлырақ, матуррақ итү үшін нәрселер эшләнә. Татарстан Республикасы рәисе Рүстәм Отанны саклаучылар Дәүләт фонды филиалын ачуда катнашты. Бу мөһим социаль учреждение ул махсус хәрби операциядә катнашучыларга һәм аларның гаилә әгъзаларына социаль, көнкүреш, психологик һәм юридик мәсьәләләрне хәл итәргә ярдәм итә. Рәсми рәвештә филиал үз эшен бүгеннән башлый. Тулырак алдагы язмада. Ватаны саклаучылар фондының девизы үзебезнекеләрне ташламыйбыз. Максаты махсус хәрби операциядә катнашучыларга һәм аларның гаиләләренә көнүзәк проблемаларны хәл итүдә ярдәм күрсәтү. Мондый ярдәмнең мөһимлеге Карабашевларның нәселле хәрбиләре гаиләсендә яхшы беләләр. Гаилә башлыгы Андрей Карабашев махсус операция башланганнан бирле Барс батальоны составына үз теләге белән китә. Аннары Тимер батальоны бик каты яраланган. В сентябре я получила извещение. Сентябрьдә мин аның үлеме турында хәбәр алдым. Ул элемтәгә бер атна буена чыкмагач, шулай буласын сизендем. Мин сугыш бик катлаулы нәрсә икәнен яхшы аңлыйм. Ранение, тяжелое ранение, в том числе там ампутация. Авыр яраланучылар да бар. Кемгәдер хәтта ампутация таләп ителә. Кемдер хәрәкәтләнә алмый. Бу сорауларны хәл итәргә тырышабыз. Протезлауга һәм инвалид коляскаларына кадәр тәэмин итәргә кирәк. Россия президенты Владимир Путин инициативасы белән Ватаны саклаучылар фонды булдырылды. Qozonda ул Ямашев урамы 1-нче йортта. Химиклар мәдәният йорты бинасында оештырылган. Это даст дополнительную возможность решать вопросы ветеранов СВО системно и на высоком уровне. Помощь бойцам и членам их семей – одно из приоритетных направлений в нашей работе. Республика всегда окажет необходимую поддержку для нашего филиала. Һәлак булган ветераннарның гаиләләренә, шулай ук Бөек Ватан сугышы инвалидларына аерым игътибар бирелде. Этот фонд и мы с вами все социальные координаторы. Без барыбыз да социаль координаторлар. Кешеләр монда үзләрен өйләрендәге кебек хис итсен өчен барысын да эшләрбез. 500 квадрат метрдан артык мәйданда төрле учреждениеләрнең 50 вәкиле урнашкан. Шулай ук конференц-зал һәм юрист кабинетлары, медик-социаль экспертиза бюросы һәм психологлар бар. Бездә 2 психолог кабинеты каралган, берсе индивидуаль эш өчен, икенчесе төркем эше өчен. Зур максатлар, заманча мөмкинлекләр белән Ямашев урамындагы Ватан сакчылары фонды филиалы эшен башлап җибәрде. Ания Гыйбадуллина, Инна Данилова, Александр Решоткин, Татарстан яңалыклары. Перимдә узган Россия Федерациясы Идел буе федераль округы субъектларының дәүләт хакимияте закон чыгару органнары каршындагы Яшьләр парламентлары ассоциациясы утырышында яшьләрнең тормышта үз урынын табуы һәм төбәкләрнең иҗтимагый сиясәт тормышында катнашуы турында фикер алыштылар. Утырыш эшендә Татарстан Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин катнашты. Россия президентының Идел буе федераль округындагы тулы вәкаләтле вәкиле урынбасары Игорь Буренков билгеләп үткәнчә, яшьләрне муниципаль идарәгә һәм социаль актив эшчәнлеккә җәлеп итү тормышта үз урынын табу өчен нәтиҗәле механизм булып тора. Һәм хакимият органнарының төп бурычы мондый проектларны үстерү өчен шартлар тудыру. Яшьләргә мин сорау бирдем. Сез ничек уйлыйсыз, авыл хуҗалыгында, авыл җирендә яшәүче халыкның игътибарын арттырып, анларга ярдәм күрсәтеп, менә авылда яшәүче, эшләүче халкыбызның саны кими. Күп милләтле халкыбыз анда үзенең урып-гадәтләрен, телен, киемен, ризыгын, җырларын, биюен саклап, күп милләтле республикаларда игътибарны ничек иттереп арттырырга тагын. Коллегалар хупладылар, куйган минем мәсьәләне. Борчылу мәсьәләсен дә шулай иттереп аңладылар.
һәм киләсе утырышка Киров өлкәсендә була торган утырышка бу мәсьәләне аерым мәсьәлә иттереп кертеп, төрле яктан карарга исәплибез. Бүгін 1 июнь балаларны яклау көне. Республикада балаларның милек хукуклары мәсьәләләре буенча кайнар линия эшли. Республика халкына бүгін Татарстан Росреестр идарәсе һәм Татарстан Республикасы буенча Роскадастр филиалы белгечләре консультация бирә. Кайнар линия иртәнге сәгать 10-нан 12-гә кадәр эшли. Бала пропискада булган фатирны сату үзенчәлекләрен, шулай ук балаларның милек белән нинди яшьтән идарә итә алуларын белергә мөмкин. Экспертлар килешүләр вакытында балаларның мәнфәгатьләрен кем яклый алачагын һәм ана капиталы ярдәмендә сатып алынган күчемсез милекне ничек рәсмиләштергә икәнлеген сөйләячәкләр. Телефон номеры экранда күрсәтелгән. Иң популяр сорауларга җаваплар Татарстан Республикасы Росреестрының рәсми ресурсларында урнаштырыла. Балаларны яклау көне уңаеннан республикабызда күп санлы мәдәни спорт күңел ачу чаралары үткәрелә. Бәйрәм Казан шәһәренең барлык иҗтимагый киңлекләрендә билгеләп үтеләчәк. Вакыйгалар арасында Лецкой бакчасында мода күрсәтү, Дәрвишләр бистәсендә бала фест чарасы, әни белән бергә дигән лекция бар. Бүген иртәдән кичкә кадәр балалар һәм Казан кунаклары, музыка мәктәпләре, мәдәният сарайлары, шәһәр китапханәләре һәм башка оешмалар әзерләгән 100дән артык чарада катнашала. Вакыйгалар программасын экранда күрә аласыз. Балаларның гомумән җәйге ялын файдалы һәм кызыклы итүгә республикабызда зур игътибар бирелә. Җәй көне 175 лагерь эшләр дип көтелә, 146 мәктәп яны, 2 палаткалы һәм 27 шәһәр читендәге сәламәтләндерү лагерьлары. Аларда 44 меңнән артык бала ял итәчәк. Республикада зур популярлык казанган сәләт лагерьлары быел 30-нчы сезонын ачты. Татарстан, Башкортстан, Чувашия, Кырым базаларында күп санлы профильле сменалар оештырыла. Татарстан яшьләр эшләре министры урынбасары Айгөл Сабирова сәләтнең бер алан һәм 65 баладан башланган хәрәкәт булуын искә алды. Узган елдыгына да сана булсак, 100гә якын проект безнең оештырылды сәләт хәрәкәте белән бердәмлектә. Һәм инде аерым әйтеп узарга кирәк, узган елны инде барыбыз да беләбез, Казан шәһәре ул ислам хезмәттәшлеге оешмасының яшьләр башкаласы статусына да ия булган инде. Быел безнең яңа аваннар барлыкка килде. Алар да булса Чувашия Республикасында Сәләт Батыр үзәге ачылачак бу елны. Анда 4 яңа смена, Аргамак базасында яңа сменалар бар. Әйтик, Сәләт Мирас иҗатка багышланган смена һәм туган телгә багышланган смена. Шулай ук менә Булгар туган тел аланы бер смена форматында түгел, 2 смена форматында үткәрелергә планлаштырыла һәм икенче сменаны без алдынгылар хәрәкәте белән берлектә эшләргә ниятлибез. Республиканың төп басма матбугаты Ватаным Татарстан газетасына 105 ел. Ул 1918 елның 12 мартында эш иҗтимагый сәяси газетасы булып дөнья күрә башлый. Иң абруйлы дәрәҗәле басманың 105 еллыгы уңаеннан Милли китапханәдә тантаналы чара узды. Тарихи вакыйганы Ләлә Зайнуллина күреп кайтты. 105 еллык тарихка ия Ватаным Татарстан газетасы 7 тапкыр исемен үзгәртә, әмма бер кайчанда эшчәнлеген туктатмый. 1918 елда чыккан беренче саны гарәп телендә басыла. Ул республиканың революциядән соң үткән бөтен үсеш елын үз иченә ала. Ватандашлар тормышында булган үзгәрешләр, борчу мәшәкатьләр газета битләрендә чагылыш таба. Басманың тышкы кыяфәтендә һәм хәтта алышынган исемнәрендә дә ул елларның рухын, татарстанлыларның күңел халәтен сиземләргә мөмкин. Халык белән халыкчан булып, хөкүмәт фикерен җиткереп, халыкка һәм халыкчан булып калу ул бер казаныш дип әйтәм. Һәм редакция команда үтемле итеп, җиңел тел белән авыр проблемаларны күтәреп, авыр проблемаларны турында сөйли. Элек чыккан газета битләреннән узган гасыр тормышын, халыкның нәрсә белән яшәгәнен, хакимиятның ул чордагы сәясәтен күз алдына китерергә була. Газета Татарстан сугышын ташка бастыра. Чор үзгәрә, халыкта үзгәрә, газетадагы темаларда күтәрелгән проблемалар да башка.
Бүген газеталар үлә, кем укыйсың сезне дигән сүзләрне еш ишетергә туры килә. Әмма бу фаразлар инде бер генә дистә ел яңгырамый, алар инде бик күптән яңгырый. Без үзебезнең эшебез белән һәм менә көн сайын дистәләгән газет журналлар чыга, һәм алар меңәрләгән укучыга барып ирешә. Без үзебезнең укучыбыз белән, үзебезнең эшебез белән әлеге фаразларның дөрес түгел икәнлеген күрсәтәбез. Без заман таләпләренә дә җавап бирәбез. Безнең бөтен интернетта, бөтен социаль шәбәкәләрдә төркемнәребез бар һәм безне көн сайын интернеттан 13 меңгә якын кеше укый тәүлегенә. Тантаналы чарада Татарстан Республикасы Дәүләт Советының Мәгариф, Мәдәният, фән һәм милли мәсьәләләр комитеты рәисе Айрат Зарипов та редакцияны котлады. Республикасының төп басмасы Ватан Татарстанда 105 ел. Редакция коллективы укытучыларына ихлас күңелдән юбилей белән котлыйм. Ватан Татарстанның укытучылары күп булсын, уңышлары мул булсын. Журналистика халык белән хакимият арасындагы күпер. Халыкның да өметен акларга, хакимият белән дә маңгайга-маңгай бәрелешмичә яшәргә кирәк. Газет ул татарның күңелендә, язу, басма матбугат ул татарның бәгырендә. Шуңа күрә бу мәсәлән тагын сыйфатлы матбугат. Бүгенге блогерлар белән, бүгенге тагын социаль шәбәкәләрдәге теләсә нәрсә кызык-мызык язып ятучы кешеләр белән бернинди уртаклыгы юк. Ватан Татарстан газетасы шикелле сыйфатлы матбугатның. Сыйфатлы матбугат бар һәм булачак. Аңа ихтыяҗ бар, кеше шуны көтә. Бәйрәмдә редакция хезмәткәрләренә дәүләт бүләкләре тапшырылды. Редакция коллективына Татарстан Республикасы рәисенең рәхмәте белдерелде. Бүлек мөхәррире Фәния Әхмәтҗанова фидакар хезмәт өчен медале белән, баш мөхәррир урынбасары Габделбәр Ризванов тасыр төзелүгә 100 ел медале белән бүләкләнде. Ветеран журналист Габделбәр абый гомере буе шушы редакциядә хезмәт куя. Минем хезмәт кенәгемдә бер генә тамга инде, ул да булса шушы социалист Татарстан газетасында эшли башлаган чорым. Ул моннан 52 ел булды. Мин бәхетле шушы коллектив белән коллективта эшли башлаганыма. Анда бик күп инде гомерләр үтте бит инде, бик күп кешеләр алышынды. Бәйрәм уңаеннан китапханә файсында Ватаным Татарстан газетасында эшләгән журналист язучыларның хезмәтләреннән күргәзмәдә эшләде. Bizning redaksiyada bik ko'p yozuvchilar, bik ko'p jurnalistlar ishlagan. Hem ularning ko'bisi bunda o'zlarining kitoblarini yozib chiqqan. Bunda endi yozuvchilar turida so'z bormi? Adabiy asarlar turida so'z bormi? Jurnalistlarning o'z yo'llari bor bitindi, o'z qisalari bor deganda, ular o'zlarining gazetada chiqqan materiallarini chiqaralar. Gazetani estrada һәм театр артистлары да котлады. Лейла Зайнуллина, Александр Решеткин, Татарстан яңалыклары. Чыгарылышыбызны авыл хуҗалыгына багышланган авыл сулышы сәхифәсе белән дәвам итәбез. Алдагы берничә минутта авыл хезмәтчәннәре алар җитештергән продукция гомумән республикабызны азык-төлек белән тәэмин итүчеләр турында сөйләрбез. Хәерле иртә, эфирда авыл сулышы сәхифәсе. Россиянең көньяк төбәкләрендә язгы чәчү тәмамланганнан соң Сабан туй бәйрәмнәре башланды. Әстерхан өлкәсендә узган шимбәдә 13-нче Бөтен Россия авыл Сабан туйы уздырылды. Әлеге чарада Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов, шулай ук Әстерхан өлкәсе губернаторы Игорь Бабушкин һәм Пермь крае губернаторы Дмитрий Махунин да катнашты. Әстерханлылар Сабан туйны аеруча киң колаш белән билгеләп үтә. Бу күптән көтелгән вакыйга. Безнең җирдә яшәүче 140-тан артык милләтне бер гаилә буларак берләштерә дип ассызыклады Игорь Бабушкин. Сабан туй дуслык бәйрәме. Бу бәйрәм барлык халыкларның бердәмлеген чагылдыра, диде Рөстәм Миңнеханов. Татарстаннан, Ставрополь краеннан, Волгоград һәм Әстерхан өлкәләреннән 70-тән артык оста декоратив гамәли сәнгать эшләнмәләре күргәзмәсен тәкъдим иттеләр. Шулай ук традицион һөнәрләр буенча мастер-шоу күрсәтелде. Бик матур әзерләнгәндә, барысы да оешкан, барысы да матур, бик рәхмәт, бәйрәмнәребез бар. Бу атнада республикада авылда хезмәт активлыгына ярдәм итү буенча зона семинар киңәшмәләре тәмамланды. Татарстан парламенты авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы җитәкчеләре әлеге чараны май аенда үткәрә. Быел авыл хуҗалыгы товар җитештерүчеләре, фермерлар һәм шәхси ярдәмче хуҗалыклар Менделеев, Зәй, Югары Ослан һәм Балык бистәсендә җыелды. Республиканың муниципалитетлар һәм авыл җирлекләре башлыклары хуҗалар тәҗрибәсе белән танышты. Шулай ук грантлар һәм агросәнәгать үсешенә
субсидиялар алу программаларында катнашу мөмкинлекләре турында фикер алыштылар. Татарстанның төп бурычларының берсе авыл тормышын саклап калу. Бу хакта Югары Сланда Фәрит Мөхәммәтшин авылда хезмәт итү активлыгын күтәрү буенча зона киңәшмәсендә хәбәр итте. Биредә умартачылар зур булмаган сөт җитештерү оешмалары эшли, хәтта диңгез балыкларын эшкәртү дә бар. Парламент рәисе эшкәртүне арттырырга кирәк дип ассызыклап үтте. Бу эш белән инде без беренче ел гына шөгырьләнмибез. Алда яшәүче халыкка ярдәм итү, республика һәм Россия Федерация дәүләтенең ярдәмнәрен файдаланып ярдәм итү. Алар менә күз алдында тора. Нигә дигәндә, айрым борчылып, авылда яшәүче халкыбызның саны бераз кими, авылда яшәүче халкыбыз яше белән олыгая, әмма ләкин менә үзенең эшләгән продукциясе белән үзебезнең халык яшәгән халкыбызны бик матур иттереп тәэмин итә. Финансирование бар, программалар бар. Центр компетенции безнең шундай оешма бар, алар бүген кемнең теләге бар, килеп проект ясап бирәләр, булышып та бирәләр, грантның защитасына хәтле бөтен эшне оештырып бирәләр. Фәрит Мөхәммәтшин һәм Марат Җаббаров авылга төрле формада ярдәм итүчеләргә рәхмәт белдерде һәм иң яхшы фермерларга авыл җирлекләре башлыкларына бүләкләр тапшырды. Шәхси ярдәмче хуҗалыкларның эш йомгаклары турында Республика парламентында экология, табигатьтән файдалану, агросәнәгать һәм азык-төлек сәясәте комитеты утырышында сөйләштеләр. Узган ел шәхси ярдәмче хуҗалыкларның тулай продукциясе 107 миллиард сумнан артып киткән, үсеш 4%. Мондый саннарны авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы башлыгының беренче урынбасары Ленар Гарипов китерде. Республика шәхси ярдәмче хуҗалыкларның тулаем җитештерү күләме буенча Россиядә 2нче урында тора. Бездә халык хуҗалыкларында мөгезле эретерлек санын саклап калу буенча иң зур күрсәткечләрнең берсе. Белгечләр моны дәүләт ярдәме чаралары белән саклап калуына ышана. Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгында Татарстан дәүләт техника күзәтчелеге идарәсенең 65 еллыгын бәйрәм иттеләр. Тантаналы җыелышта премьер-министр урынбасары авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Марат Җаббаров, дәүләт техника күзәтчелеге идарәсе башлыгы Альберт Бөрханов, шулай ук муниципаль районнардан ведомство белгечләре катнашты. Агросәнәгать үсешенә бөтен Россия трендын исәпкә алып, дәүләт техника күзәтчелеге органнарына төп аграр дәүләт программаларын гамәлгә ашыруда һәм аларга җибәрүдә мөһим роль уйный. Ел сайын белгечләр тарафыннан 13 меңнән артык үзйөрешле машина һәм тагылма агрегатлар теркәлә. Әлмәт районының Надыр авылында ярыш колхоз миллионеры җитәкчесе Россия һәм Татарстан авыл хуҗалыгы хезмәтчәне Самат Әхмәтов истәлегенә бюст ачылды. Самат Әхмәтов авыл хуҗалыгы тармагында 50 елдан артык хезмәт куйган. Нәкъ менә аның җитәкчелегендә хуҗалык ел сайын терлекчелектә күрелмәгән күрсәткечләргә һәм бертеклеләр уңышына ирешкән. Самат Әхмәтов авыл хуҗалыгы тармагында 50 елдан артык хезмәт куйган. Нәкъ менә аның җитәкчелегендә хуҗалык ел сайын терлекчелектә күрелмәгән күрсәткечләргә һәм бертеклеләр уңышына ирешкән. Самат Сирай улы Ленин ордены, 2 хезмәт кызыл байрагы ордены, 2 мактау билгесе, фидакар хезмәт өчен орден һәм тагын күп санлы бүләкләр һәм медальләр белән бүләкләнгән. Бюст 27 май көнне ачылды, 25 майда Самат Сираевичка 90 яшь тулган булыр иде. Бу атнага авыл хуҗалыгы тармагына бәйле яңалыклар шулар иде. Татарстанда чиста урманнар акциясе дәвам итә. 17 июньгә кадәр дәвам итүче чара акцияларында Актаныш районында урманнарны чистарту буенча эшләр уздырыла. Шушы көннәрдә әлеге акцияга кадет интернат мәктәбе укучылары да кушылды. Рәт араларында кулдан үтәбез, сукмакларында матиклап чыгартып җиттиреп. Агач питомнигы җитәкчесе Альберт Гырзиханов иң әүвәл укучыларга эш тәртибен аңлата. Узган ел утыртылган агач үсентеләре яхшылап үсеп китсен өчен аларны чүп-чардан арындыру кирәк. Әлеге эшкә укучылар зур теләк белән алынган. Мы сегодня убираем мусор, помогаем лесникам выращивать растения, а потом пересаживаем их в лес. Багады авылында урнашкан питомникта үсентеләрне карау, тәрбияләү эшендә кадет мәктәбе укучылары җәлеп ителгән. Урманнарны чистарту безнең төп бурычыбыз дип саный кызлар егетләр. Юстина Исламова да үзенең туган көнендә урманчыларга ярдәм итәргә дип килгән.
Без природы не будет, и человечества, потому что природа – это, наше все. Если мы не будем ее защищать, охранять, то лесов не будет. Кадет мәктәбе укучылары урманчыларга һәр даим ярдәмгә килә. Ел әйләнәсе алар агач утырту, питомникны чүп-чардан арындыру, урманнарны чистарту кебек эшләрдә катнаша. Алар урманга эшкә бик таләп бирәләр, үзләренең кирәкле эшләгәннәрен аңлап эшлиләр. Шуннан да алар урманнан энергия алып, дәртләнеп, укырга көч алып кайталар. Югары Быгады авылы урманга терәлеп урнашкан. Электән авыл халкы тарафыннан хуҗалыкка җыелган чүпләрен биргә түгү күренешләре күзәтелсә дә, халык хәзер әкренләп тәртипкә өйрәнеп килә. Моны авыл өлкәннәре дә куәтли. Салгамнарга посадкалар утыртып, огамнарга шу бергә яшәдек инде урман белән бергә. Урманны чүпләү турында элегрәк ташлый торганнар чүпне. Теге Шулардан да китереп, бәләкәй арбалар белән дә сүшә дә калмады, чүп тә калмады, бер нәрсә дә калмады. Хәзер инде байтактан алай ташлаучы юк. Чиста урманнар акциясына кушылып, кадет мәктәбе укучылары урманда ташлап калдырылган пластик шешәләр, башка чүпләрне капчыкларга тутырып, махсус урынга урнаштырды. Акция кысаларында урманнарда чистарту өмәләре уздыру планлаштырылган. Аларның төп максаты урманнарны чистарту гына түгел, үсеп килүче яшь буынга экологик тәрбия бирүдә. Эльза Ахмәтҗанова, Регина Сәләхова, Татарстан яңалыклары, Октаныш районы. Тиздән татар халкының милли бәйрәме Сабан туйлары җитә. Әйтик, Буа районында бу бәйрәмгә әзерләнә башлаганнар инде. Буа алан бәйрәмгә әзерләнә. Бүген аның территориясендә кызу эш кайный. Район оешма предприятиеләре хезмәткәрләре Сабан туйрын уңайлырак, матуррак, бизәклерәк итү өстендә эшлиләр. Аларның күмәк хезмәтен хәбәрчебездә күзәтте. Шәһәрне Сабан туй мәйданы белән тоташтыручы күперләр Буа аланга ишек сыман, матурлык шуннан башланырга тиештә. Шуларның берсен Буа шикәр заводы хезмәткәрләре өр-яңадан буяп чыккан. Ежегодно наша организация помогает. Безнең оешма ел сайын Сабан туй мәйданын бәйрәмгә әзерләүдә катнаша. Күперләрнең буявын яңартабыз. Быел да бердәм коллективыбыз белән бу эшне тиз арада башкарып чыктык. Район эшмәкәрләре дә бу көннәрдә төп вазифаларын калдырып, актив рәвештә Буа аланны матурлау белән мәшгульләр. Алар агач өстәлләрне, тәрәзә рамнарын тимергә, пластикка алмаштыра. Хотим капитально сделать, чтобы уже лет 50 они стояли. Барысында нык итеп эшләргә тырышабыз. Бу әйберләр тагын 50 еллар хезмәт итсеннәр дип. Утыру урыннарын тыргыздык. Хәзер буларын эшлибез. Быел милли мәдәниятләр һәм йолалар елында Буада Сабан туй аеруча милли рухта үтәр дип көтелә. Бигрәк тә аны әби-бабаларыбыз чорындагы сыман оештыру күздә тотыла. Бу бәйрәмгә килүче халыкның киемнәрендә дә чагылырга тиеш. Мы делаем акцент на то, что у нас все лица, принимающие участие на Сабан туе. Без Сабан туенда катнашучыларның, бәйрәм кунакларының үзләренең милли киемнәрдә булуларына игътибар бирәбез. Шуңа күрә дә халыкны милли киемнәрдә көтеп калабыз. Быел Буа Сабан туе 10 июньдә узар дип көтелә. Алия Галиуллина, Камиля Мусина, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары, Буа районы. Азербайҗан диаспорасы Татарстан Республикасында иң күп санлы һәм иң активлардан санала. Күптән түгел генә Россия Ислам дөньясы Казан форум кысаларында узган чаралар турында таныштырсак, шушы көннәрдә Чулпан мәдәният сараенда зурлап Азербайҗан Республикасы көне билгеләп үтелде. Тугандаш халкыбыз бәйрәменнән Мөршидә Җихан репортажы. Сәхнәдә яшьләр әнә шулай ут уйнатып чыгыш ясады дисәк тә ялгышмабыз. Бу аңлашыла да. Әзер сүзенең бер мәгънәсе ут, ялкын дигәнне аңлата. Рәсми вәкил буларак катнашкан Дамир Натфуллин Татарстанның мәдәният министры Ирада Әюпованың да Азербайҗанда туын искәртеп, аның исеменнән сәламнәрен һәм иң изге теләкләрен җиткерде. Особой гордостью являются наши отношения с Азербайджанской республикой. Республика көне бәйрәмен Азербайҗан белән Татарстан арасында милли мәдәни дуслык күперен ныгытучы төбәк иҗтимагый оешмасы үткәрә. Bütün Azerbaycanlılar bir yerde olurlar, bir yerde yoluşurlar. Һәр азербайҗанлы өчен бу бик әһәмиятле бәйрәм. Татарстанда яшәгән гаиләләр аны өйләрендә дә билгеләп үтә. Без быел кунаклар чакыртып, концерт программасы әзерләп, шатлыгыбызны уртаклашырга булдык. Шатлык уртаклашу бәйрәмендә төрле дәүләтләрнең Татарстандагы консуллары да катнашты.
dost ve kardeş Azerbaycan halkına Kazan'dan selamlar. Dost һәм кардәш Азербайҗан халкына сәламнәремне һәм хөрмәтемне юллыйм. Бәйрәмнәре котлы булсын. Без кайгы килгәндә дә, шатлык килгәндә дә бер-беребезнең теләктәшлеген тоябыз. Юка гына без үзебезне ике дәүләт, бер милләт дип атамыйбыз. Чыннан да, дуст тату яшәү яңа үрләргә этәрә. Нәкъ шундый үз эшенең осталары башлап йөрүче яшьләр халык алдында тәбрик ителде. Мөршидә Җиһан, Ленар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары. Берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыру дәвам иттерә. Без яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә сау булашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз, исән-имин булыгыз.